Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Işıraşı uğruna Qozan degen tapşırığımızı başlayız. Bugün bizim qonağımız Irak'tan, Ural yaklarından kelgen milletteşimiz, Tatarstan Respublikası Prezidentinin Ural tübegindeki doimi vekili Haydar Maslahiddinoğlu Gilfanov. Hayırlı gün. Hayırlı gün. Qozan bilen Yekaterinburg orası soğunmaya bitgil. Allah'a şükür, elbet turu yol bulacak. Hem 12 tağında, andayında avtomobil bilen 7 saatte gelip yeteriz. Aralar yakına yatağında. Yakına yaşak. Sibir tübe, Ural tübegi ol biz indi bizning milletteşlerimiz köplep yaşaytırgan oran. Hem Qozan, Tatarstan, Tatar dünyasından indi yanılık var. Elbette sizin yakta yaşayışı milletteşlerimiz de ol yanılıklardan şitte kalmıyorlar. Mine yanağına zorlap Yunus Ahmetcanov ismindeki Beyginin festivalinin uzdırıp jiberdiniz. Nindi ruhta uzdı bu? Allah'a şükür, heybet köterin kuruqta. Elbette biz onu 28 fevralda Tuğan gününde ötkürmekçiydik. Pandemiya arkasında gün köşürge turu geldi ama köşürsek de bik motor ittirip ötkürdük. Bu yıl yana nominatsiyada kirttik. Bana kadar biz 12. yıldan beri училищеларда студентларына катнаштырадык. Хәзер инде гомумән татар ашларын пешерә белгән, милләтенә карамыйча кем тели, ягъни мәсәлән, олы яшьтәгеләрне дә катнаштырдык. 5 шәһәр катнашты, Аллаһка шөкер, Екатеринбург кына түгел. Менә бу уку йортларыннан 12 уку йорты катнашты. Без инде аларга яхшы гына бүләкләр дә алдык һәм алар майда, июньдә Qozonga җиңүчеләр килеп, тагын шул мастер-класслар үтәр дип ышанып калабыз. Ягъни ул традиция безнең дәвам итә. Без аны Россиядә гомумән беренче башлап җибәргән идек. Ренат Ривач Садриев инициативасы белән. Шуңа күрә безгә бик ошый һәм шуннан да жюри мәртәбәле. Алар инде рестораторлар ассоциациясының президентлары, ул теге урамнан кергән пешерүче түгел. Аннан соң менә Резидә ханым килде безнең Сайынова. Бик матур иттереп мастер-класста үткәрде һәм жюридә дә катнашты. Шуңа күрә ул конкурсның бәһәсе арта һәм урынын да алмаштырдык, матуррак җиргә күчердек. Безгә бик ошады һәм алга таба да дәвам итәрбез дип уйлыйбыз. Дәвамлыш булсын. Аннан соң менә Урал сандугачы, ул инде бөтен теге Урал төбәгендәге татарларны берләштереп торучы, аларның гына түгел башка төбәкләрдә килеп катнашучылар да бар бит әле. Ансын да зурлап уздырып җибәрдегез бу ел. Аллаһка шөкер, пандемия мөмкинлек бирде һәм зур залдан 1200 урынлык бөтен зал тулы иде. Матур гына жюри әгъзалары, шулай ук танылган татар артистлары катнашында. Unutmasam, 10-га якын төбәк катнашты һәм аның үзенчәлеге быел шул иде. Без 15-нче ел үткәргәч, юбилей елы дип, теге елларны җиңгән бөтенесен дә чакырдык. Шулар гына катнаштылар. Һәм бик матур шундый чара булып чыкты ул. Һәм гала-концерт менә карап торырга рәхәт иде, чөнки үзебезнең күз алдыннан үткән менә бу бөтен бәләкәй чактан ук килгән җырчылар, ул яшьтәгеләр дә әле үзләренең формасын тоталар, Урал сандугачының бәясен беләләр. Шуңа күрә без бик шат андый конкурс үтеп киткәненә һәм киләчәктә шулай ук үткәреп торабыз дип ышанып калабыз. Менә син сөйләсен тәмләбәй бит, минем күз алдыма килә. Син бит инде артист кеше. Татарстанның атказанган артист дигән исем дә бар. Ләкин рәсми эшләгән эш тә бар. Менә bu birisine birisi kumaşa oynayacağın evler doğru sahneye çıkıp bir rahatlanıp bir jırlayısı kilgen vaxtlar bular mı? Bular. Kızgança karşı özüm jetekçi bolğan şimdi әле урын басар булганда жеңдерәк. Jırlarga buladır. Jetekçидән сорыйсың да китәсең. Хәзер инде караштырып барак, чөнки бигүктәге аяк тибеп жырлап та алмый, матур гына. Күңел әлбәттә бераз сыкрый инде, әмма бар бит әле башка әйберләрдә анда студияда яздырга була, программа, үземнең проектлар, мәсәлән, хәзер килеп чыкса инде баян гына язылган бер альбомны бәлки эшләп үтербез. Менә шундый ул теге бик сирәгрәк яңгыраган халык көйләрен минем шулай үземнең нем бар, сандыгым. Шуларны кайтарасы килә, тамашачыга кызык булыр дип ышанып калам. Менә бүген тапшырдыгымда без аны берәрсен җырлап карарбыз әле. Ой, белмим. Искә төшер ул.
Менә күңел бит ул шулай да талпына, туган якка кайтасы килә, туган якның болыннарында йөрисе килә, җырлыйсы килә, улдашлар белән очрашасы килә. Менә аңа вакыт каламы? Аллага шөкер, елына бер кайтып киләм. Әмма кайткан сайын әлбәттә сабан тоештырып булмый. 2 елга бер без Сарман районының башлыгы белән шулай сөйләштек. 2 елга бер булса да шулай өземнең бәләкәй генә 40 йортлы авылда bütün rayonны җыйыпмы, анда күрше тирәләр бик килә. Безнең авыл өчен шау-гөр инде ул зур вакыйга, чөнки кешеләр күбесе китеп кайтмаганнары бар, озак алар җыелалар Әлмәттән, Чаллыдан, Мәскәүләрдән, Казаннардан. Шуңа күрә бик әйбәт әйбер, теге авылны онытмыйбыз. Алла берсә һәр вакыт әле берәр елны бәлки үзебезнең ярты авылындагы Гыйлфаннар, шул Гыйлфаннар шәҗәрәсен шундый бәйрәм төсмерендә дә уздырып җибәрбез дип шанып каласы килә. Чөнки дөрес әйтәсез, ул туган җир. Ул беренче тәпи басып киткән җир, беренче белем алган җир. Менә ул бер якын инде, якын кадерле җир. Рәсми вәкил, бу даими вәкил менә бүгенге көндә Татарстан Республикасы президентының Урал төбәгендәге даими вәкиллегенең эшчәнлеге нидән гыйбарәт? Иң беренче чиратта без ике арадагы менә син әйткән күпер. Безнең төп эшебез ул да булса икътисад ягыннан берсе белән берсе тулыландырып торган, кызыксынган предприятиеларны тоташтыру. Менә әле кичә генә мин Уралдан 3 предприятияны алып килдем. Аларның яңа ноу-хаулары, үзләренең технологиялары һәм ул Татарстан икътисадына ярдәм булыр дип ышанып каласы килә. Яхшы гына техник советта аны карадылар белгечләр. Һәм шул эшнең берсе булса да килеп чыкса, мин бик шат булыр идем. Менә икътисад ягыннан дип әйтик. Гомумән әйткәндә, Урал төбәге Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның бер әйткәне бар. Урал безнең өчен конкурент түгел, ә партнер, чөнки анда җитештерелгән әйбер Татарстанда булмаска мөмкин, Татарстанда булган әйбер анда булмаска мөмкин. Алар берсенә берсе ничектер матур иттереп, берләшеп, ике икътисад та үсеп бара. Һәм менә безнең бит инде даими вәкиллек 3-4 өлкәне үзендә тота. Үз карашында ул булса Свердловск өлкәсе, Чиләбе өлкәсе, Курган өлкәсе һәм Пермь крае. Менә бу 4 субъектның өчесе теге сату партнерларының унлыгына керә. Ягъни мәсәлән, иң зур урынны алып тора Чиләбе өлкәсе, 35 миллиардтан артык товар айланышы, Свердловск өлкәсенең 22 миллиардтан артык товар айланышы. Һәм Курганда азрак, шуңа күрә ул 10-лыкка кермәй, Пермь крае белән ул 10-нчы урында тора. Ягъни кызыксыну бер-берсенең икътисады белән бик көчле. Ансы бер хәл булса, икенчесе әлбәттә Уралдан Татарстан икътисадына инвестициялар алып килү. Безнең төп бурычларның берсе. Безнең мәсәлән елына 250 миллион без ничектер инвестор табарга тиеш. Без аны итеп киләбез, Аллага шөкер, күбрәк итеп тә хәтта. Кызыксыну бар, чөнки Татарстанның инвестицион мөмкинлекләре күпкә күбрәк. Нинди генә көчле Урал булмасын, менә инвестиция майданчыклары монда күбрәк һәм тасырлар күбрәк. Шуңа күрә үзенең инвестициялары булган кешегә монда җайлы һәм инде эшли беләләр. Ансы да бар. Әлбәттә инде мәдәният, мәгърифәт, спорт, яшьләр эшләре, үзебезнең ватандашлар белән эшләүләр. Менә алар бөтенсе бер шул 8-9 функция инде безнең дөресен әйткәндә. Шулай. Ничә ел хәзер сезнең ишмагы менә андагы вәкиллеккә? 26 ел була, Аллага шөкер. Сезнең бит бинагыз да тарихи бина. Ул татар сәүдәгәрләренең бинасы, Агафуровлар бинасы. Ул бинага инде 126 ел. Алла берсә, менә мөмкинлек булса, Татарстан бюджетының без аңа ремонт эшләргә җыенабыз. Инде проект эшләнеп бетте. Свердловск ягы үз ягыннан ул бинаны безгә бушлай бирде инде. Менә шундый килешү аркасында без хәзер
Карарбыз инде, Алла берсе килеп чыгар дип үмитленип калабыз. Менә тиздән бит инде Тукай язы 26 апрель җитә. Менә ул якка, ул юнәлешкә сезнең нинди эшләрегез? Менә нәкъ бүген Орджоникидзе мәдәният үзәгендә Тукайга багышланган Йолдыз ансамбленең матур кичәсе үтә. Анда миңа калса ул халыкка кызык булгандыр дип уйлыйм. Шулай ук безнең Тукай укуларында актив катнашалар кешеләребез. Umuman алганда Тукайыбызны онытмыйбыз, Җәлилебезне дә онытмыйбыз. Аллага шөкер, менә былтыр 13 октябрьдә Екатеринбург шәһәрендә беренче тапкыр татар милләтеннән булган кешегә, Муса Җәлилгә һәйкәл куелды. Бөтен дөнья конгрессы ярдәме белән һәм үзебезнең президентыбыз ярдәме белән һәм май аенда Серов шәһәрендә шулай ук Җәлилгә һәйкәл куячакбыз, чөнки ул анда 30-нчы елларны булган. Шуңа күрә өлкәбездә менә шушы ике Җәлил булачак. Без аңа бик шатбыз һәм рәхмәтлебез Татарстанга. Әлбәттә, ул менә Татарстан белән Урал ягының ныклы элемтәләре аркасында килеп чыккан уңай матур эшләр бит инде. Ә менә милли оешмалар, безнең татар оешмалары сезгә мөрәҗәгать итәләр, сез бит инде бәрбер таяныч алар өчен. Безнең даими вәкиллек каршында менә бу милли оешмаларның шурасы эшләп килә. Теркәлгән, рәсми рәвештә теркәлгән 10 оешмабыз бар безнең татар оешмасы. Шуның икесе яшьләр оешмасы. Калганнар инде я автономия, я конгресс, я umuman шундый милли оешмалар. Без кварталга бер тапкыр җыелабыз. Яки кирәк чакта, мәсәлән, зур нидер чаралар үткәргәндә, шул ук Сабантуй булсынмы, нидер татар мәдәнияте көннәреме. Менә күптән түгел генә җитәкчеләр җыелып, үзләренең гомуми җыелышында киләчәк съездга 23 делегатны сайладык. Тавыш гауга күптәрмичә генә миңа бик ошады, шулай конструктив һәм миңа калса без бу Свердловск өлкәсен шундый дәрәҗәле делегатлар шулай күрсәтәчәк дип уйлыйм. Һәм шулай ук безнең әле шәрәфле кунакларыбыз да булачак. Менә шул делегатлар арасыннан, мәсәлән, санап китә алам. Шул ук Россия герое Дамир Юсупов, үзебезнең эшмәкәрләр дә, мәдәният хезмәткәрләре бик күп. Менә Алла бирсә, алар Казанда очрашыр. Алла бирсә. Алла бирсә. Һәм без шулай ук Свердловск өлкәсе исеменнән Дамир Исаковны шулай ук делегат итеп сайладык. Ул миңа калса бик әйбәт башлангыч безгә тәкъдим иттеләр. Чөнки шуннан да күренекле татар шәхесләрен башка төбәкләр сайлавы ул ничектер кызык күренеш һәм кирәкле күренеш дип уйлыйм. Әлбәттә. Менә тагын шундай соравым, сез әйтеп киттегез бит инде теге татар дөньясы, татарлык ул сакланып калырга тиеш. Ул телдә дә, ул мәдәнияттә дә, ул тарихта да. Әнә шу тарихны барлау өчен краеведлар белән дә эш алып барасыз бит сез. Аллага шөкер, менә былтыр бик зур бөтен Россия краеведларының форумы, ялгышмасам, башта Себердә булды, аннан соң үтешле бездә булды. Быел менә без көтәбез краеведлар ярдәмендә, Альберт Бурханов ярдәмендә зур конференция эшләргә көз көннәре булыр дип уйлыйбыз. Аның шул ислам динен кабул итү, Булгар дәүләтенең ислам динен кабул итүгә 1100 еллыкка багышланган шундый зур чара үткәрәбез дип ышанып калабыз килә. Һәм безнең бик зур хыялыбыз, инде Фәннәр академиясе белән сөйләшүләр алып барабыз. Татар авыллары, Уралдагы татар авылларының кыскача тарихын нидер энциклопедия кебегрәк булдыру. Ул бәлки киләсе елгамы, 24нче елгамы бәлки килеп чыгар. Ничә авыл бар икән? Бездә 42 авыл бар, Аллага шөкер. Башта эшләп яши торган. Башта яши торган авыллар. Шуның 18-ндә мәктәп бар, анда татар теле укытыла. Аллага шөкер. Ул яктан, Аллага шөкер. Менә без инде Свердловск өлкәсе дип әйтишкә, әлбәттә Сырдарьяның ансамбле. Әрәкәйдәге Сырдарья ансамбле килеп баса. Андагы киемнәрдәге милли бизәкле чигелешләр. Әле без күптән түгел уздырган Якуста куллы гүзәл затлар дигән бәйге. Менә шушы авылдан, Әрәкәйдән Эльвира Габаева да җиңүче булды. Без бик шат. Без менә искиткес без сокланабыз. Менә ул ансамбль, ул сезнең якның бик кадерле
бик хөрмәтле Әлбәттә. визит карточкасы дип әйтергә кирәктер инде. Менә алай гына түгел, анда Сават Губаев та, Эльвира да, алар бик тырышып эшли, алар хәзер менә бу туризмга да җәлеп итәләр. Ягъни безнең милләт кешеләре өчен генә түгел, гомумән кызыксынган кешеләр өчен анда бик матур табигать һәм үзләренең менә бу этнотуризмны хәзер үстерә башладылар. Без аңа бик шатбыз, чөнки бу яңа юнәлеш, ул теге җырлап бию генә түгел, гомумән безрәк үзләренә акча да эшлиләр һәм гомумән татар тормышын күрсәтәләр. Бу инде кирәкле әйбер. Әлбәттә, әлбәттә. Инде менә теге вакытта әйтелгән җырны искә төшереп, безнең караучыларыбызга да тәкъдим итсәк. Qara inedir, qara inedir, qarala күзләрең белән шулы, qarala күзләрең Üzeklerімni üzəsin, Eytігən süzlərin bilən. Üzeklerімni üzəsin, Eytігən süzlərin bilən. Ой, рәхмәт. Ой, рәхмәт. Алла бирсә, без моның чыккачтын компакт дисксы булырмы, флешкада булырмы, тыңларга язсын, Алла бирсә, кулгаларга язсын. Рәхмәт бик зур. Инде менә әңгәмәбез ахырында безнең өчен, менә татар дөньясы өчен, гомумән милләтебез өчен бик кадерле изге ел быел. Чөнки Идел дәүләтендә ислам дине кабул ителгән 1100 ел, аннан соң бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгы. Алла бирсә, менә шул уңайдан безне караучыларга, тыңлап утыручыларга әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булар? Беләсезме, менә татар конгрессының барлыкка килүе шуннан башлый әле. Татарын җыештыруда бик искиткеч роль уйнаган әйбер. Мин аның чөнки беренче съездында кунак булып килгән кеше, шуңа күрә мин бу 30 елны үз күзем белән күреп, сизеп, җаным тәнем белән шундый сизгән кеше буларак әйтә алам. Аллага шөкер, конгресс бит инде ул менә татар эшләренең министрлыгы кебек. Ул бик дөрес фикер һәм моңа кадәр әгәр дә андый оешма булмаган булса, белмим, шул кадәр сибелеп яшәгән татар нишләр иде. Ул әлбәттә таркау булмас иде, әмма ләкин нидер берләшү әзрәк булган бар. Шуңа күрә мин уйлыйм, Татарстан ягыннан бик дөрес адым булгандыр бу. Ислам динен кабул итүгә 1100 еллыкка минем шул кадәр ихтирамым һәм менә моны аңлавым бик күп, чөнки әле күптән түгел генә Үзбәкстанның генераль консуллыгында ифтар үткәргәндә без алар да әйтеп үттеләр, чөнки алар күреп тора, Россия дәүләте ничек моңа карый, ислам динен кабул иткән һәм алар менә татарлар беренче кабул иткән һәм без аларга рәхмәтле дип Россия күләмендә әйткәннәрен хәтерлим. Әлбәттә Үзбәкстанда ул инде традицион әйбер, ул күптәннән килгән әйбер. Әмма ләкин алар үзебезнең Булгарстаннарны, үзебезнең бабаларыбызны бик ихтирам итеп, хөрмәт итеп сөйлиләр. Бу бит инде шулай ук күрсәткеч, дөньяда күрсәткеч, без мәгърифәтле халык, динле халык дигән. Шуңа күрә бу ике вакыйга да миңа калса татар тормышында искиткеч мөһим роль уйныйдыр. Рәхмәт сезгә. Исән сау кайтып җитегез. Милләттәшләребезгә сәлам әйтегез. Алла бирсә, кабат очрашырга насыйп булсын. Шулай булсын. Рәхмәт. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта очрашу урыны Казан дигән тапшырубызның кунагы Татарстан Республикасы президентының Урал төбәгендәге даими вәкиле Хайдар Мәслихетдин улы Гыйльфанов булды. Әмин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.